А это вот все вами выращено? Да. У вас что, есть приусадебное хозяйство? Да. Большое? Да. Молодцы. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, мәрхәмәт депутат хатын-кызлар берләшмәсе җитәкчесе Татьяна Ларионова һәм аның хезмәттәшләре Дәүләт Советы депутатлары Ирина Бакова һәм Ксения Владимирова Питрәчнең мөмкинлекләре чикләнгән балалар интернат мәктәбенә визит ясадылар. Кунаклар уку кабинетларында, йокы бүлмәсендә, ашханәдә, спорт залында булдылар. Бу үзенчәлекле мәктәптә балаларны төрле күнекмәләргә өйрәтүгә зур игътибар бирәләр. Аларны киләчәктә һөнәр алуга ориентлаштыралар. Биредә шулай ук остаханәләр эшли. Я скажу вот откровенно, школа произвела просто очень доброе впечатление. Мәктәпне карап чыккач бик уңай тәэсир калды. Коллектив та балаларны бик ярата. Алар белән ничек эшләргә кирәклеген аңлыйлар. Балалар уңышлы мәктәпне бетереп, ниндидер һөнәр алуны да кайгырталар. Бүген Питрәчнең коррекцион интернат мәктәбендә республиканың төрле районнарыннан 119 бала белем ала. Аларның 5-се өйдә укый.